Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне телибез. Бүген 19 октябрь, пәнишәмбе. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле икән? Шуларның берничәсен барлап алыйк. Бүген Россиядә лицейда укучылар көне билгеләп үтелә. Календарь битенә бәйрәм буларак ул 1990 елда кертелә. Әмма бәйрәмнең тарихы күпкә тирәнрәк. Нәкъ менә 1811 елның 19 октябрендә император Александр I фәрманы белән Царскосельский император лицейы ачыла. Анда бөек рус шагыйре Александр Сергеевич Пушкин белем ала. Бәйрәмнең традицияларына килгәндә, гадәттә бу көнне лицейда укучылар бергәләшеп, бәйрәм табынында очрашып, төшке аш белән сыйлана. Сарман, сарман, моңлы җырың белән мәгълүмдер син татар илендә. Чыннан да Сарман ягы җырлы, моңлы як. Әлеге районда балалар сәнгать мәктәбенә 1965 елда нигез салына. Иң беренче көннән алып бүген дә аның чыгарылыш укучылары гаҗәеп талантлылар. Халыкара, бөтен Россия, төбәк-ара һәм башка күп төрле дәрәҗәдәге җиңүләре һичшиксез моның турыдан-туры дәлиле булып тора. Минем янымда Җиһан балалар инструменталь ансамбле. Мөнир абый, сөйләп китегез әле, менә исеме дә шундый матур Җиһан ансамбле. Ничек туды әлеге ансамбль? Безнең бу ансамбль 2 ел эшли башлады инде, 2 ел эшләп барабыз әкрененә. Менә балаларны менә шул безнең райондагы чыккан кешеләр, күп бик кешеләр чыкты бит безнең районнан. Менә шуларга карап, менә шул ниләргә бу балалар әзрәк үссеннәр, алардан калмыйча, может, аларның арасыннан тоже бер инде бик талантлы кешеләр килеп чыгар. Алла бирсә, булыр. Менә шуңа тырышабыз, район конкурсларында катнашабыз, бик нык кына мероприятиеларда бик нык катнашабыз. Балалар җаратып йөриләр, нык теге әйбәтләп калдырмыйлар. Алар бит өйрәнгәннәр, бабайлар гына уйнаган инструмент сыман дип кенә уйлар иде баштан. Теге яшьләр түгел, менә именно олы яшьтәге кешеләр генә уйнатырган. Ну акрын-акрын аның нин аңлый башладылар. Матурлыгын, уйнауларын интернеттан карыйлар. Һәр интернетта да нидә дигән бик күп яшьләр баянда выступайтты, уйныйлар, бик яшь. Уңышлар сезгә, сез афәриннәр, чынлап та менә бүген шундый рәхәтләнеп, рухи канәгатьләнү алдык, ләззәтләнеп тыңладык сезнең матур уеныгызны һәм бу шөгылегезне ташламагыз. Бүгенге кунагыбыз тумышы белән Нурлат районыннан. Ул һәр вакыт моңлы, эчтәлекле, халыкчан җырлар башкара. Ул үзе дә халыкныкы. Аның исеме дә халыкчанлык билгесе кебек. Кадерле тамашачылар, бүген студиябызда кунакта сез яраткан Сиринә Зәйнетдинова. Сиринә, исәнмесез, хәерле көн. Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Исәнмесез, хәерле көннәр. Мин дә бик шатмын сезнең шундый нурлы, матур тапшыруыгызда катнашуыма. Сиринә, 2018 елда биргән бер интервьюгызда сез репертуар туплап, җырлар туплап,
тур белән районнарыбыз буенча чыгасым килә дип әйткән булгансыз. Һәм күреп торам, хыяллар тормышка аша. Һәм менә сез 24 октябрьдән башлап республикабызның район авыллары буенча гастрольләргә чыгасыгыз икән, әйме? Зилә, дөрестән дә 18 ел дисезәйме, 18 ел, ничә еллар үткән, күпме юллар үтелгән, күпме репертуар тупланылган. Мин инде бүгенге көндә әзер. Зәңгәр экраннар аша гына түгел, әмма мине яратып, минем иҗатыма тугры булган, мине яраткан тамашачылар алдына нәкъ менә алар янына килеп чыгыш ясарга бик борчылдыра, чөнки мин бит әле Казан шәһәр филармониясендә дә эшлим. Әлбәттә, гаиләдән дә бит инде шыраклы көндә чыгып китә торган әйбер түгел бит инде, гастроль бит инде ул бик тә җаваплы, чөнки син команда белән чыгып китәсең, алар да үз гаиләләрен калдырып чыгып китәләр. Шуңа күрә мин әзер эштән, чөнки тамашачыма әйтер фикерем бар. Күңелемдә булган җырларым аша, моңларым аша, җыр аркылы аларга әйтер фикерләрем бик күп. Шуңа күрә бик зарыгып, аларны көтеп калам очрашуларымны. Әлбәттә, 24 октябрьдән башлап җибәрәбез Әтнә районыннан. Күп кенә язалар. Нишләп авылларга чыкмыйсыз, җырчыларга бит инде менә мин күп калган җырчыларны да, үземнең коллегаларымны да, шелтәрләрне укып беләм. Авылларга чыкмыйлар дип, районнарга гына, районна кайбер кешеләрне машиналары юк, бәлки сәламәтлек аркасында, менә район клубына, авыл клубына чыгып, концертларга чыгасыларыбыз килә дип, менә авылларда гади тамашачы минем күңелемә ничектер якынрак дип әйтәсе килә. Ана инде районнарга да чыга башлыйбыз, яңа еллардан соң үземнең туган ягымда, Буада, Балтачта булабыз, 23 ноябрь көнне Казаныбызның уртасында, нәкъ Уникслар залында, аны бит инде без меңлек дип йөртәбез ул залны, чөнки анда 1000 кеше сыя, һәм инде 1000 тамашачы сиңа карап тора. Бу бик тә минем өчен борчулы, әмма ләкин бер яктан уйлап торам да, нишләп борчыламсың әле дим, чөнки җырлыйсы җырларым бар дим. Мин әзер, тамашачы инде мине ярата, һәм килерләр дип, залларны тутырып килерләр дип уйлап, менә күңелемә үземне тынычландырып, рәхәтләндереп, 23 ноябрьгә менә атлап барам. Бик дөрес уйлыйсыз, чынлап та тамашачы көтә, тамашачы инде зарыгып көтә дип әйтергә кирәк бу очракта. Шамасы килә бик тә. Телибез сезгә. Сиринә белән афишагыздан күрдек, Сиринә Зәйнетдинова һәм Бәйрәм ансамбле дип язылган. Менә бу турыда да әйтеп китсәгез иде. Искәртеп әйтергә кирәк, бу нәкъ менә Хәния апа Фәрхи белән эшләгән егетләр, нәкъ менә шушы состав. Булачак сезнең концертларыгызда. Дөрестән дә Бәйрәм егетләре белән, Бәйрәм ансамбле белән без инде менә бер ел күрешеп тә, аралашып та, чыгышларда ясыйбыз инде. Һәм инде миңа алар белән рәхәт. Мин менә берничә чыгыш ясап, алар сәхнәгә чыгалар да, алар мине бер караштан аңлыйбыз бер-беребезне. Аннан соң бит инде күп кенә Хәния апаның репертуарыннан җырлар алдым үземә. Чөнки алар минем күңелемә менә туры килә. Алар мәгънәле, алар халыкчан, алар нәкъ менә халыкның йөрәгенә, күңеленә үтеп кергән. Әлбәттә, аларны Хәния апа булмаса да, ул җырлар бит бөтенесе белә. Бөтенесе якын итә. Мин аларны тагын да яңартып, аларга заманча аранжировкалар белә. Бәлки кемдер яратып та бетерми. Әйе, сез яратып бетерми дигән сүздән чыгып әйтәбез. Әйе, кайберәүләр Хәния апа Фәрхинең репертуарындагы җырларны тыю мәсьәләсен күтәрә башлады. Имештер, концертларда җырласыннар ди, ә менә радиодан тапшырмасыннар дип әйтәләр. Менә сезнең бу мәсьәләгә фикерегез ништәсе килә? Беренчедән инде без Хәния апаның җырларын алганда, без авторлар белән киңәшләшәбез. Әгәр аларның рөхсәте бар икән, димәк без аны радио, телевидениегә дә бирәләбез. Чөнки менә җырны бит инде тотып туеп булмый. Җыр халыкның күңелендә икән, ул ишетелергә тиеш. Яңартып ишеттерәсе килә. Дөрестән дә яшәсен ие дип. Чөнки җырны онытырга кирәк түгел. Алар бит нинди җырлар? Алар бит легендар җырлар. Алар бит күңелнең йөрәгенә үтеп кергән
уелып кергән тирәгендә моңлы җырлар. Юхани апаның исеме белән генә мин танылам, данлы җырларын белән танылам дигәннән теге пиар шикелле әйбер түгел ул Азилә. Чөнки без Хани апаның җырларында үстек без. Менә алар безнең күңелебезгә уелып кергән менә яратабыз. Һәрбер сүзе менә шул хәтлек мәгънәле индеме. Нишләп ятырга тиеш ул җырлар? Алар җырланырга тиеш. Заманча. Без инде әлбәттә менә ничек ясалынган, ничек күңелебезгә сиңгән музыка көйе буенча ярап китмичә, без аны халыкка яңартып чыгарабыз. Ишетелсеннәр, җырлансыннар. Күп кеше ошата. Мин дә бик ошатам, миңа да бик ошый. Һәм әлбәттә менә сезнең шулай Хания апа Фәрхинең репертуарыннан шундый матур җырларны алуыгыз, бу әлбәттә сезгә ям генә өсти, Сирина. Һәм менә күптән түгел сезнең үтәлә Руслан Кираметдинов белән бик матур дуэтыгыз да чыкты. Бик яратып булыр. Дип әйтәсез, хәзер менә хәтта цитата итеп укып китәм мин аны. Бүген кешегә шоу, якты утлар, матур биюләр, дәртле җырлар кирәк. Һәм минем җырларым да, күңел халәтем дә андай түгел дисез. Мин бу сүзләрегез белән килешеп бетмим. Ни өчен дигәндә, чөнки журналист буларак миңа халык белән дә аралашырга туры килә, артистларыбыз белән дә аралашырга туры килә. Киресенчә, хәзер халыкка моңлы җырлар кирәк, моңлы башкаручылар кирәк. Һәм бу эштә сез иң алдыңларның берсе миңа калса. Шулаймы? Һәм әлбәттә менә яшәү яме дигән җыр күз алдыма килеп баса, әлбәттә аның сүзләре кие безнең колакта чыңлый. Яшәү яме күпме кешегә яшәү өмете биргән җыр бит бу. Дөрестән дә яшәү яме мине халыкка танытты, Зилә. Аны тыңлаган тамашачы миңа һәрвакытта битараф калмыйча концерттан соң кая барсам да Сирина яшәү ямеңне җырла әле, яшәү ямеңне ул синең визит карточкаң дип. Мин үзем дә аны бик рәхәтләнеп җырлыйм. Чөнки рәхәт ул, җиңел ул менә. Ул халык сәхнәдә басып торганда бит инде халыкның күзләренә карыйм, аларның күңелләре, алар миңа кушылып җырлыйлар. Хәтта алар сүзләрен барсын да беләләр. Менә үзеннән үзе килде дә керде. Гөлнур апай Затылова белән элемтәгә кергән идек. Сеңлем ди бит танышып киттек. Битән дә ул җырыбызга 10 еллар бардыр. 10 ел булмаса бер 8ләр менә бар да бар инде, Айзиләйме. Күптән бит инде ул җыр минем репертуарымда. Һәм таныштык Гөлнур апа белән баштан сөйләп китәм инде, ничек бу җыр минем репертуарга килде. Без аны бик күп тә сөйләгәнем бар инде. ВКонтакте шелтәрендә язышабыз. Таныштык, Гөлнур апа әйтә, Сирина сеңлем, исәмсез шундый сине җатыңны яратам. Яшәү яме җибәрде дә Айзилә. Менә мин гашык булдым ул җырга. Телевидениегә зәңгәр экраннардан тамашачы ишетеп, радиоларда тыңлап алды да һәм үз итте. Ул инде мин аны куркмыйча да әйтәләм, ул менә безнең күбәләк шикелле менә түгәрәк табын алдында җырлый торган җырга әверелде дисәң дә була. Чөнки коллегаларым да кая барсалар да миңа видео төшереп җибәрәләр. Сирина, кунаклар бүген менә без бүген юбилей алып барыбыз матур иттереп, бүген кунаклар тагын синең җырыңны җырлап котладылар дип. Әйе, юбилейны инде туйда. Яшәү матур, яшәү шундый матур дип җырлап җибәрәләр, ди сүзләрен әйтәләр дә мин бик сөенәм инде моңа. Мин бик сөенәм. Чөнки күп кенә җырлар үзләренең җырларын җырлаганнарын бик яратмыйлар. Яшәү ямен үзешчәннәр. Күп кенә районнарда ансамбльләр менә. Алар үзешчән ансамбльләр. Җырлыйлар, үз итеп җырлыйлар. Мин шуңа сөенәм Гөлнур апа белән. Гөлнур апа, сеңлем кара әле Сирина, тагын менә баяннарын тартып үзешчән җырчылар җырлыйлар дип инде. Без сөенәбез аңа. Яшәсен җыр. Әйе, бу зур уңыш дигән аңлата инде. Җыр зур уңыш дигәнне аңлата. Җыр димәк халыкныкы, халык аны үз иткән. Бу авторлар өчен дә, җырчы өчен дә бик зур дәрәҗә. Фырсаттан файдаланып шуны әйтәсем килә, минем әтием дә сезнең иҗатыгызны үлеп ярата, үлеп гашык ул, аңа барлык җырларыгызны белә. Менә кичә генә аның туган көне булды. Беләсезме, мин аңа нинди бүләк иттем? Юк.
Белмим. Сезнең 23 ноябрьдә буласы концертыгызга билетлар бүләк иттем. Шундый Ой, куанды Зилә. инде аны. Айзилә Айдар абый бит име? Әй, Айдар абый. Айдар абыйны зәңгәр экраннар алдында туган көне белән котлап китик. Әлбәттә инде. Иң зур байлык ул сәламәтлек. Крыштальник сәламәтлек телим, күңел тынычлыгы. Шундай матур кызлар үстергәннәренә бик әфәрин Айдар абый. Рәхмәт. Концертыгызга әйләнеп кайтсак, инде 23 ноябрь. Әйе, Казан Уникс концертлар залында сезнең зур концертыгыз уза. әйе, без бик әзерләнәбез. Мин эшемдә менә үзем елмаеп утырам инде Айзиләйме. Эшемдә шундый борчылу, чөнки минем өчен бу беренче тапкыр шундый зур залда концерт бирү. Алла бирсә, миңа калса бар да әйбәт булыр. Көтеп калам, чакырып калам. Хөрмәтле, кадерле тамашачыларым, килегез. Чөнки матур җырлар, әле ничә еллар дәверендә тупланган иң матурларын, иң дәртлеләрен, иң моңлыларын тамашачы алдында җырларымны җырлыйм. Бик зур рәхмәт, Сиринә, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен, безне шулай итеп шатландырганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә әлбәттә инде уңышлар теләп калабыз. Мин бик шатмын сездә кунакта булуыма. Чөнки менә шулай аралашып утыру, ул бер мизгел бит, мизгелне бер качанны кайтарып булмый. Тамашачыларга килгәндә әйтәсем килә, һәр барчасының гаиләсендә иминлек булсын, күңел тынычлыгы булсын. Ә инде концертларыбызга килергә күңелләр күтәренке булсын, иләрендә бар да әйбәт булсын. Чөнки җыр ул давалый. Миңа авыр көннәрдә әгәр дә без җырлашып, менә үзебезнең күңелебездә булган моңлы чакларыбызны бергәләшеп үткәрсәк, җырлашып, миңа калса җиңелрәк булыр. Мин дә моңларым белән, җырларым белән сезне давалыйсым килә. Килегез һәм көтәм. Рәхмәт Айзилә сезгә. Нинди матур сүзләр, әлбәттә, безнең тамашачыларыбыз килерләр. Тапшыруыбызны моңлы җырчыбыз Сиринә Зәйнәдинова башкаруында «Риза» дип исемләнгән җыр белән тәмамлыйбыз. Исән-имин булыгыз.